Эфирда Атна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта. Ел ахыры исәп-хисап ясар вакыт җитте. Район советы депутатлары чираттагы сессиягә җыелды. Театр нурга, яктылыкка илтә. Районда театр фестивале гөрләде. Саф һава, тәнгә дауа. Районда чаңгыда шоу сезонына старт бирелде. 19 декабрь шәршәмбе көнне район советы депутатлары чираттагы сессиягә җыелды. Анда нинди мәсьәләләр каралганын Әлфия Мөбәрәкова сюжетыннан белербез. Бу атнаның шәршәмбе көнендә Саба муниципаль районы советының чираттагы сессиясе булып узды. Сессияның көн тәртибенә 2 төп мәсьәлә кертелгән иде. Аның беренчесе 2019 елга һәм 2020-2021 елларның планчырына Татарстан Республикасы Саба муниципаль районының бюджеты хакында. Депутатлар алдында районның финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Сыңгатов чыгыш ясады. Депутатларны район советының юридик бүлек начальнигы Альберт Миннекаев Саба муниципаль районы уставына үзгәрешләр кертү турындагы карар белән таныштырды. 2 көн тәртибе буенча да депутатлар бер тавыштан карар кабул иттеләр. Сессиядан соң Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов район активы белән киңәшмә үткәрде. Район үзәгендә яңа ел бәйрәмнәрен үткәрү тәртибе белән башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов таныштырды. 2019 елга пенсия фондындагы яңалыклар белән башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов салым инспекциясындагы булачак үзгәрешләр белән салым инспекциясе хезмәткәре Камил Хабибуллин таныштырды. Җитәкчеләр Кыш бабай һәм Кар кызы котлауларында ишеттеләр. Татарстанның иң гүзәл районы Байлар Сабасына яңа ел килә, яңа бәхетләр, яңа шатлыклар килә, бәйрәм белән. Әлеге җыелышта Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов Казан каласында мөмкинлекләре чикле булган хатын-кызлар арасында үткәрелгән Жемчужина Татарстаны республика конкурсында җиңү яулаган тумышы белән Иштуган авылыннан булган Регина Иванованы тәбрикләде һәм аңа истәлеккә бүләк тапшырды. Ә соңыннан Регина Иванова безнең Саба дулкыннары телевидениесында булды. Конкурс создан при содействии женщин-депутатов Республики Татарстан для особенных жемчужинок таких. Затем было 3 этапа. Первый этап это был видеовизитка. Нужно было презентовать, чем мы занимаемся в этой жизни. Я встала на шпагат в этот момент. Потом следующее задание был блиц-опрос. Нам задавали вопросы. Мы тоже на них очень успешно все девочки ответили. И последним заданием было домашнее задание. Нужно было что-то показать. Мы станцевали, мы показали танец наших сердец называется, с партнером по танцу Радисом Сабировым. Он такого же маленького роста, как и я, только из Балтасинского района. И у нас еще было 6 девочек поддержки. Я просто настроилась не на победу, я настраивала себя на участие. Я знакомилась с девочками, общалась, мы ходили на мастер-классы, нам преподавали там макияж, психолог у нас был. И это было все так закружилось, завертелось, и так классно. Честно говоря, мне сам проект очень даже понравился. Сама организация, спасибо организаторам. Все мое время занимает моя деятельность. Я помогаю особенным детишкам, и в мечети Иман-Нуры мы организовываем различные праздники, походы в театры, в музеи, в зоопарки. И потом просто уже домой приходишь после этого всего, хочется просто отдохнуть и полежать, посмотреть телевизор. И, честно говоря, вот хобби уже на хобби времени не остается. Узган атнада Саба район мәдәният йортында Шәүкәт Биктимиров исемендәге 7-нче Республика балалар театр сәнгате конкурсы булып узды. Республиканың финалга үткән 10 театр коллективы арасыннан иң яхшылар ачыкланды. Шәүкәт Биктимиров исемендәге Республика балалар театр сәнгате фестиваленең елдан-ел дәрәҗәсе үсә һәм географиясе киңәя бара. Әлеге фестивальдә катнашкан һәм сәхнә тәмен белгән балалар ел сайын катнашу өчен Саба районына киләләр. Быел фестивальдә катнашу өчен республиканың 18 районыннан балалар театр коллективлары эшләрен тапшырган булган. Саба сәхнәсендә шуларның иң яхшы 10-сы имтихан тотты. Театр коллективлары арасында үтүче шушы безнең балалар театр сәнгате буенча
Конкурс инде 7-нче тапкыр үткәрелә. Аның беренчесе 2012 елда башлап үткәрелә башлаган иде. Быел инде безнең 7-нче елын менә старт алды. Бүген димәк аның йомгаклау этабы. Башта безгә инде видео язмалар җибәрелде. Шу видео язмалардан инде без сойлап иң яхшы дип табылган коллективларны менә сәхнәгә чыгарабыз. Һәм тагын шунысы да игътибарга лаек. Бу әлеге конкурсның географиясы киңәя баруы, чөнки менә 49 коллектив безгә эшләрен тәкъдим итте. 18 районнан монда инде Мөслим районы быел киләмәсән, алар әле безгә бергә килгәннәре юк иде. Анары уалар, менә ераклардан киләләр. Бу инде әлбәттә ничектер географиясы киңәюне әйтә. Аннан соң безнең инде һәр даим бездә шушы конкурста катнашучы Питрәш, Биектау, Теләче районнары шулай катнаша. Бүгенге шушы конкурста димәк яшь категориялары буенча алар бәяләнәчәк. Кичкенәләр, уртанчылар һәм зурлар төркеме буенча барысына да димәк урыннар булачак. Һәм әлбәттә иң яхшы чыгыш ясаган коллективка гран-при биреләчәк. Шәүкәт Биктимиров исемендәге театр сәнгате конкурсын ачу тантанасында Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, аппарат җитәкчесе Марат Кәримов катнашты. Изге теләкләрен җиткерде. Якташыбыз СССРның халык артисты Габдулла Тукай һәм Станиславский исемендәге дәүләт премияләре иясе Шәүкәт Биктимиров турында әзерләнгән видео язма караганнан соң сәхнәгә яшь артистлар хуҗа булды. Иң беренче булып Теләче районы югары Кибәхуҗа мәктәбенең театр коллективы имтихан тотты һәм сынатмады. Саба районының 3 коллективы, Тимершек урта мәктәбе, Шәмердән лицейы һәм Саба гимназиясының театр коллективлары финалда чыгыш ясады. Саба гимназиясының яшьлек театр коллективы Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәл әсәреннән үзек тәкъдим итте. Зәринә Нәдершина спектакль ул үзеңә тапшырган рольне йөрәктән үткәреп уйнасаң гына кешене ышандыра һәм уңышлы була дип исәпләй. Бу спектакльнең безгә бик темасы бик якын. Кишләр буеп, кишләр килеп, дәресләрдән соң калып кабатладык. Киемнәр бу минем әбинең әнисенең киемнәре. Минем прабабушкам була инде. Юк, авыр булмады. Мин чөнки Баба-Яга булып уйнадым яңа ел спектаклендә. Даже бик шагыл булды иренеме. Питрәшнең 2нче номерлы урта мәктәбендә Тамчы балалар театры эшләп килә. Өлкән сыйныфларда укучы кызлар, абыстайлар рольләренә тәмам кирип китеп уйнады. Үзеңә туры килмәгән рольне башкару авыр, ләкин кызык дияләр. Минем 2нче абыстайның исеме Мәрфүгә. Миңа әзрәк кенә авыррак булды уйнарга, чөнки мин тыйнак кына кыз, тыйнак кына кыз и һәм безгә мондый батыр кызлар булырга кирәк булды. Менә шул авыр булды. Мин үзем, театрда гына түгел, мин идея да шундый. Роль миңа килеште, мен тиз уйнарга өйрәндем һәм авыр булмады. Тамчы балалар театрының җитәкчесе Елена Галәүетдинова үзе дә җаны тәне белән театрга бирелгән кеше. Безнең театр коллективыбыз 3 төркемгә бүленеп шөгыльләнәбез. Безнең иң кечкенә башлангыч сыйныфларыбыз бар, урта сыйныфлар, булар безнең 5нче һәм 9нчы сыйныфлар, һәм инде 9-11нче еллар безнең уллар коллективы инде. Менә без бүген безнең чыгышка килдек. Өлкәннәребез белән без алып килдек Кәрим Тинчурин Зәңгәршәл спектакленнән абыстайлар сөйгән. Безгә Саба бу конкурска катнашу бик ошый. Без монда бүген 3нче тапкыр алып бирсә, килгәнбез 2013 елда. Бездән алган идек 1нче урынны. Менә былтыр инде без лаек булдык бу конкурста гран-прига. Һәм инде бүген дә бик балалар белән шундый зур теләкләр белән әзерләнеп уңышларга ирешербез дип килдек. Репетиция сайлауның хәзер кытлыгы юк, чөнки хәзер менә безнең яңаттар пьесасы китаплары чыкты, 12 томдалар. Аннан сайлап алырга була. Әмма ләкин шушы Кәрим Тинчурин, Туфан Миннуллин әсәрләре алар бик отышлы уйналган әсәрләр дип саныйм. Алар белән кая гына барсаң да, оятка калмыйсың, алар белән рәхәтләнеп җиңү яуларга була. Кичкенә вакыттан шу театрда уйнап үскән кеше үзем. Һәм инде минем шулай ук кызым артистка хәзерге көндә шулай көндә племяннигым консерваториядә укый. Менә аларга шушы спектакльдә уйнап, алар да зур сәхнәгә аяк бастылар минем. Шуңа күрә миңа театр бик якын.
Кичкенә вакытта шундый бер хыялым бар, мин артистка буласым килде. Менә әмма ләкин әти белән инде алар кызым артистлык ши инде ул бай булмый, шулай була, семьясы булмый дия. Шулай итеп мине укытучы итәргә үгетләдер. Һәм мин укытмыйм. Мин хәзер икесен дә бергә эшлим. Мин укытучы да, мин шулай ук режиссер да. Шәүкәт Биктимиров исемендәге балалар театр конкурсы ел сайын билгеле бер тематика буенча үтә. Быел жюри музыкаль әсәрләрнең ничек башкарылуына аеруча игътибар итте. Хәзерге вакытта менә фестивальләр арта башлады. Ул менә күптән түгел генә әле бәләкәй яшьләр, балалар фольклор фестивале үтте. Многонациональный дип аталды инде. Шуңа күрә ул сөендергеч хәл хәзерге вакытка, бу мизгелгә. Менә Сабада шушындай фестиваль үтте. Ул ничек дип әйтим икән, менә шәһәрнең үзенеке, районның үзенең районга хас ниләр бар, алымнары, балаларның уйнаулары. Шуңа күрә мине бу фестиваль сөендереп тора. То что хәзерге вакытта менә 10 коллектив килгән. 10 коллектив килгән. Аның теге возрастной ценз дип атала. Без әйтәбез, беренче класстан бүлгәннәр, аларның менә шушы бүленүе, то что допустим балаларны тарту сәнгатькә бик изге шул. Сәнгатьне үскәч кенә аңлап бетереп булмый аны. Әгәр дә инде яшь чагында шушы сәнгатькә мәхәббәт тудырасың икән, ул гомер буе шуның белән яши торган була. Андасын бит сәнгатьнең, особенно без әйтәбез, театр сәнгатының бик изге вазифасы бар. Ул икенче кеше ролен әйбәт уйныймы, әшәке уйныймы, но уйнап чыга икән ул, икенче кеше булып уйный икән, ул икенче кешене аңларга өйрәнә. Ул үзенең генә колокольнясыннан карамый икенче кешегә. Шуңа күрә аның тәрбиясе бик зур. Сәнгатьнең менә театр сәнгатының особенно. Менә музыкаль бездә инде ул бәхәс дип әйтим икән, музыкальный театр гел юк. Хотя театральное училище чыгара. Теге направление шуның белән. И хәзерге вакытта әгәр дә бер кеше табылса дип инде бер режиссер теге төпләп оештырылып. Безнең ул сәнгать развиваться итәргә мөмкине бар аның. Менә заманында Кәрим Тинчурин белән Салих Сайдашев шул направлениене алганнары. Менә бүтән Кәрим Тинчурин аганың Салих Сайдашев музыкасына язылган. Шуңа күрә ул алар аны теге сизеп алга алып бара торган. Шуннан соң инде ул әзрәк кенә сүнеп торды. И хәзер аны җырны, көйне ничегрәк дип әйтим икән, менә пользоваться использование музыки и спектакля немножко аның өчен композитор язырга тиеш. Бу хәзер подборный музыка белән бара. Но тем не менее менә хәзер балалар җырлыйлар. Теге әйбәт мәшәкеме, но тем не менее алар театр җыры ул икенче төрле. Анда ичке дөньяны җырларга кирәк. Теге сәхнәдә мин җырлыйм гына түгел. Менә монда хәзерге моментта менә мин күргән әсәрләрдән күренеп тора, балалар теге сизеп җырлый башлаганнар. Менә шулда сөендерә. Быелгы конкурста Гран-прины Биектау районы Элдермеш урта мәктәбендә эшләп килүче Мирас театр коллективы яулады. 2019 ел Россиядә театр елы буларак игълан ителде. Димәк, Шәүкәт Биктимиров исемендәге балалар театр конкурсы тагын да югарырак дәрәҗәдә үтәчәк дигән сүз. 16 декабрь көнне Мингәр авылында яшәүче Гөлсара Фәтхелислам кызы Әхмәтшина 90 яшьлек юбилейын каршы алды. Юбилярны башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Каримов, халыкны социаль яклау бүлеге начальнигы Марсель Хуҗин, Тимершак авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев, Булгар җәмгыяте җитәкчесе Ришат Ахунҗанов кытладылар. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Гөлсара Мингәр халкының иң хөрмәт иткән ак әбисе. Шуша авылда гади колхозчы гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килгән. Бүгенге көндә җинак кына идә бер туган сеңлесе Фәния апа белән гомер кичерә. Дияри ула хатта колхозлашкан шуларда әтиләр колхозга кергән, бабай кермәгән, аерым хуҗалык белән бергә торырга ярамагач, әтиләр башка чыккан, чыгасы булмаган инде ул. Аннан шул беренче класска укырга башка чыккач кергәнмен инде, 37 ел, 36 микән ул. Беренче класста 34 балайык. Менә шул 34 баланың басында кайсы башкортка, кайсы монгolга,
Кайсы Ыспилада яшады, кайсы Бүләк Монголияга китеп, күп кешеләр китте дә гирба ителеп алып киттеләр. Шуларның үзләренең кайчан ишән булганнарын, юкка чыкканнарын барсы да белеп бетерә алмый инде. Монголияга киткәннәре кайтмады инде. Менә шул 34 баладан бер үзем 90-га җиттем. Ул үскән елларда дингә каршы көчле сәясәт алып барыла, мәчет манаралары киселә, халыкка Алла юк дигән сүзләрне төшендерәләр. 37 елларда мәчет манарасын кистеләр. Әти кайтты да, әнигә каршы мәчет манарасын кисәләр, акча күп бирәләр, диде. Әни әйтте, балаларыңа кара битлек булып калыр гомергә. Катышма карт, аның беләгенә без байыбыз, диде. Әти аны тыңлады, әни шул сүзне әйтте. Әнигә гомер буена рәхмәтле. Шул сүзләрне әйтә белгәнгә biz бүгенге көндә мәчет манарасы кискән балалары булсак кайда торырык. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер, әнигә рәхмәтле. Менә шул. Гаиләдә Аллаһка ышану, дингә караш авыр елларда да үзгәрмәй. Әбисе кызларга күп төрле дугалар өйрәтә. Мәктәптә балаларга белем биргән мулла улы Хәсән абый да дини кеше була. Гөлсара апа аны һәр көн озын тәнәфес вакытында өенә чыгып намаз укып керә иде дип сөйли. Осталарга керсәк тә ишебездән укып кына амин тотып китә торган. Безнең авылда укытучыларыбыз алай балаларга әйтәләр, ипиләрне бәйрәмдә кыймак ашаганнарны алып килгәннәрне таптадылар дип, безнең авыл укытучылары андый хәлгә килмәделәр. Бер дә белмим андый хәлне. Алайтып каршы итеп. 3 класс белем алганнан соң авырту өстәвенә авыл җирендә эш күп булу сәбәпле Гөлсара апа күрше Тимершык авылында укуын дәвам итә алмый. Сугыш елларында көче җиткәнчә бөтен эштә катнашырга тырыша. 41-дә сугыш чыкты инде. Сугыш чыккач инде шул без басуда көндез ура алдык, төндә комбайн белән әле ура урып куйгач, басуда кайсы басу алданрак өлгергән, аны кипкән, аны кибәнгә куядыр. Лашинка белән ташыйбыз да, авылда калган карт-кырылар кибән куя. Шулай төттегез. Төнлә кибән куеп чыгадыр. Аннары көз җитте, көз җиткәч, ысурлылар белән, комбайннар белән, ул вакытта комбайннар трактор татып йөридер. Үзйөрешле комбайннар булмагандыр. Шуны карны көрәп, юлны ачып, ысурлы белән кибәннәрне суккач, икенчегә тагы кар көрәп этеп батып барадыр. Шулай итеп, сәндәргә көртләр ирәсе булды. Гәүдәм ару булгандыр инде. Гөлсара апаның куйган хезмәтләре сана бетергесез. Иң авыр елларда яшәгән сугыш чоры балаларына кыенга туры килә. Ачлы-туклы йөреп, баш күтәрми эшләгән вакытта 27 яшьлек иптәш кызы Нәҗибә дә гүр иясе булган. Сугыш урлаган балачак яшьлек еллары үтә тора. Язмыш җилләре аны ерак шахтага да алып барган. Шахтага 46 елны гирба ителеп киттек. Ипигә булса да тамагыбыз туймас микән дип индеме? Шахтага 4 багын кеше бардык. Анда шахталар күп. Кимерова, Кузбасс улы шахта Зиминки дигән шахтага билгеләделәр. Паруны таттырага дип куйдылар мине. Урысча белмәгәч әйтә белмим бит. Аннары аска запасчикларга динамит ташыдык, шатлаталар да. Күмерне аска төшәйді багынларга. Гали Камал багын кырып торды, мин динамит ташыдым. Анда бездән улрак 26-27 елларда бар иде. Шушыңа яшәрлек булганмындыр инде. Әле Гали Камал да күптәр үлмәде. Шахтага шул хәтле бәк күп кеше арасыннан икебез генә шахтага төшәрлек хәлгә китереп комиссия куйдылар. Шайтып, bir yıl şaxtada эшләдем дә, bir көнне иртә чыккан белән миңа расчет бирмәделәр, расчет алып кайтмагач,
O işleyenlerim onda kaldı, indi o yuğaldı, o yarar ağır, hayır üttü, o bitti, kartaydım bitti. Тормыш иптәше Фәтхетдин абый белән гаилә корып яши башлаган елларны да хәзер сагынып сөйләргә генә калды. 44 ел бергә гомер кичергән алар. Кызганычка каршы ата-ана булу бәхете насыйп булмаган. Бу да үзен аямый эшләү, авыр күтәрү белән бәйле булгандыр мугаен. 52 yılına yazılışkan yok, 53'te mendim, bir yıl durumun diyeniyim. Enke indi, rıza bulmadı. Uzakta gitseler, uzakta gitseniz, birigizne karşı kişiler bulurga mümkün deyip, enke yüzü düşüp sırağı, dipsi de yürütmedi, erilerden yüzü düşüp sırağı, fibranın 23'inde mendim, meğer şundan. Onda 5 yıldır kaç. Bunda berekegine müşahhali yurt salıp çıktık hele başta. Onda 9 yıl yaşadık. Onlara şu yurtunu saldık. Ne şu aytıp işlerip, ben setmetkende işledik. Күршеләре Нәкия апа аларны бик күркәм пар булдылар, күңелле яшәделәр. Гөлсара апа үзе җитез, матур гәүдәле иде дип искә ала. Яшенә карата субханалла инде о безне әни урынында да әби урынында күрәбез инде. Абыстаебыз инде о безнең. Бөтен кешегә ашка итеп укып, мәйт юып, бөтен кешене хөрмәтләгәч, без аны хөрмәтләргә тиеш. Бик матур булып яшәделәр. Фаткатина абый да шул хәтта тыныч булды. Кунактан кайтырлар дип парлап, Фаткатина үзенә кереп, теге дип сазарып, пармакларын шартлатып, җырлап кайта торган иде. Шундый матур итеп кайталар ялар. Матур яшәделәр. Субханалла инде. Менә 21 ел аның үлгәнне 2-гә китте. Шулай итеп торасы инде. Бөтен кеше бер ел үләс түгел бит инде. Гөлсара апа 1984 елда лаеклы ялга чыккан. Әле аннан соң да колхозда төрле эштә күбрәк ындыр табагында эшләп йөри. Йорт җирендә дә тик тормый алар. Сеңлесе Фәния апа белән һәрвакыт хәрәкәттә. Бер-берсенә күз колак булып яши башлауларына 8 ел булган. Шул сугыш чыкканда 7 яшьтә инде. Сабантыйга барган шикелле узып китәләр, атлар бөтен кызыл йолдыздан, бөтенесе арчага китте, сугышка киткәндә бөтен атлар белән төялеп җырлап. Хәзер җиңәбез дә кайтабыз дип киткәннәр. Алар киткәч шул без 11 яшьтән булны эшли башладык инде аннары. Син рабочий булып авыр дөньяга. Шул бар кешегә дә авыр булды инде ул вакытта. Безгә генә түгел. Бар балаларга да авыр булды. Апайны да 90 яшьлек юбилее белән котлыйм. Исән саулык, сәламәтлек белән яшәргә ясын икебезгә әле. Калган алдагы көннәребезгә дә шул минем һәр теләгем шул апайга. Гөлсара апа озак еллар шушы авылда абыстай булып тора. Бүгенге көндә аңа килеп хәл белүчеләр, хәер бирүчеләр бик күп. Аеруча күршеләре аңа изне суытмый. Бүгенге юбилейга да алар бердәм әзерләнгән, мул табын корып куйган. Гөлсара апа инде ул минем әти ягымнан да, әни ягымнан да бик якын туган. Ул бик тырыш, ярдәмчел, кешелекле булды. Алай гына түгел, бик юмарт ул. Без кел шушында кунакка менәдер, кел безнең генә түгел. Барлык кешене шайтып чакырадыр, ирмидер ул. Әзерлидер, чакырадыр, кунак итәдер. Әтием күп еллар мулла булып эшләде инде, Гөлсара апа абыстай булып эшләде, әти мәрхүм инде. Яш барган сайын вакыт та озаграк үтә сыман тоела. Юбиляр 5 вакыт намазын калдырмый, җомга көнендә Мингәр авылының һәр йортын йөзенә арвахлар истәлегенә дуга кылып чыга. Аның хәзергеләре күп түгел иде. Элекләре 200-гә тутырам инде мин. Ул 200 артык та булган диде, мин табамын бүтән. Менә шундый бөтен шул 200-гә багышлап, әлхәмдулилlah, бер әлхәм iş kılkallığı kıdırayım, hayır araminde, hayır iş kılkallığı okuyup birem, bütün digizge şahit bir çıkan. Bu avılda 90 yaştan uzgan 4 ülken kişi var. Onlar avılının tarihini saklap, yaşlarga akıllı kengешler berip tura. Көп kişi, qaysı əlini yudun, qaysı ənkəyini yudun, qaysı tigray, qaysı boy deyip, şul aytıb hayırlarından üzmülər. Elhamdülillahi şükür. Bütün avul halkıma rahmetlimin. Bütün Mingar halkıma rahmetlimin. Bütün Mingar halkıma rahmetli. Allah'a şükür. Mindən qalğaçda rahat yaşasınlar. Bası da hayırda qada bulsunlar. Din tutsunlar. Oku özü bir iptaş. Bek zor iptaş ol oku. Bek zor iptaş ol.
İri katınlara aytamen. Oku biz ol iптеш, okup otursam, Жыларға да ирек бермей ol, қояға бұттарға да ирек бермей ol. Шунан бірақ көңілін батып баратым. Язмыш төрлечә сынаса да, Ходай аңа бәхетле картлык бүләк иткән. Ире Фәтхетдин абыйның туганнары да аны онытмый, ярдәм итәләр, юбилеенда котларга кайтканнар. Матур итеп, сәламәт булып картаю иң зур бәхет күрәсең. Районда шаңғы ярышлары сезонына старт бирелде. Узган шинбәдә шаңғыда шуарга яратучылар Бойлар сабасында һәм Шәмәрдәндә үткән ярышларда катнашты. Бойлар сабасының шаңғы базасыннан сезон вакытында шаңғычылар üzülми диярлек. Райондашларыбыз актив тормыш белән яши. Бәйрәмнәрне дә спорт ярышларында бик яраталар. Быелгы сезонны ачып җибәреп, шаңғычыларга старт бирергә Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов килгән иде. Спорт мәктәбе җитәкчелеге, команда эшләүчеләр чараны елдагыча югары дәрәҗәдә оештырган. Без бүген шушы шаңғы сезон ачып җибәрәбез. Минем күзлектән инде кыш вакытында килде, карда вакытында яуды. Минемчә инде трассада, мин профессионал түгел үзем, трассада дип саныйм. Монда әйтергә кирәк, менә спорт егетләренә, кызларына рәхмәт. Шу трассаны әзерләгән өчен, үзегезнең арада шу трассаны әзерләгәндә күп кенә булыш бирделәр. Шуңа бүген әлеге ярышны башлап җибәрәбез. Стартка беренче сыйныф укучыларыннан алып, 50 яшь һәм аннан да олырак яшьтәге спортчылар басты. Сезон ачылышы гына булса да әзерлекләре яхшы, чөнки кар яуганнан бирле шаңгы шуучыларны еш очратасың. Ярыш 1-нче, 4-нче сыйныфлар, 5-нче, 8-нче сыйныф укучылары, югары сыйныф укучылары, 18 яшьтән 30 яшькә кадәр булган ир-атлар һәм хатын-кызлар, 31 яшьтән 44 яшькә кадәр булган хатын-кызлар, 31-дән 49 яшькә кадәр булган ирләр, 45-54 яшьлек хатын-кызлар, 50, 59, 60 һәм аннан да олырак яшьтәге ир-атлар арасында үтте. Шаңгы трассасының озынлыгы якынча 5 чакрымны тәшкил итә. Махсус техника аның торышын һәр сезонда, һәр көн тикшереп тора. Җиңүчеләр яшь үзенчәлекләренә карап бүләкләнде. Аларга мактау грамоталары, бүләкләр тапшырылды. Шәмәрдәндә бу көндә барлыгы 121 кеше шаңгыга басты. Ярышларны районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Шәмәрдән җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев ачып җибәрде. Барлык монда катнашучыларны Саба муниципаль районы башлыгы исеменнән, Рәис Нуралиевич исеменнән кайнар сәламлыйм. Трассага килгән кешеләргә уңышлар. Барыгызга да җиңү булмас. Җиңү ул күнегүләр ясагач, ярышларда катнашкач килә. Инде безнең Шәмәрдәндә даими спорт белән шөгыльләнүчеләр, аерым уңыш күрсәтүчеләр бу төбәктә, бу җирлектә күп дип әйтергә кирәк. Менә әле әзрәк кенә кырыга китеп булса да, үзе лыжник Шакиров Рамил кичә ГТО фестивалендә абсолют чемпион булып кайтты дип әйтергә кирәк. Шакиров күрнәле Рамил. Кул шабыйганы, аны узучы булмады, үзенең көндәшләрен 3 километрлы дистанцияда ярты стадионга калдырып килде дип әйтергә кирәк. Безнең шулай ук молодец Рамил. Менә Шәмәрдәндә шундый традицияләр бар, ул җигет шаңгы белән шөгыльләнә. Безнең монда целый ряд ветеран спортчыларыбыз и так далее, и так далее. Шуңа күрә алда да безнең уңышларыбыз булсын, Шәмәрдәннең уңышлары булсын, районның уңышлары булсын, барыбызга да уңышлар, исәнлек, саулык, с открытием сезона. Бик зур рәхмәт. 5-нче, 6-нчы сыйныфлар 1 чакрым, 7-нче, 8-нче сыйныфтагы егетләр 2, кызлар 1 чакрым, 9-нчы, 11-нче сыйныфлардан егетләр 5, кызлар 2 чакрым арада ярышты. 50 яшькә кадәр булган ирләр 5, хатын-кызлар 2, 50-дән узганнар 2 чакрымда узышты. Җиңүчеләр грамота һәм бүләкләргә ия булды. 15 декабрь көнне Сәләтле балалар мәктәбендә Саба районының гомуми белем бирү учреждениеләре арасында шахмат буенча команда ярышлары узды. 23 мәктәптән барлыгы 112 спортчы катнашты. Тарихи ерак гасырларга тоташкан шахмат уены бүгенге компьютер, гаджетлар дөньясында да популярлыгын югалтмый. Әлеге уенның иң төп әһәмияте кешенең интеллектуаль сәләтен үстерү. Шуңадыр, гомерләре буе шахмат уйнаган кешеләр олыгайгач та камил акылларын, ачык зиһеннәрен югалтмыйлар.
Шахмат ярышына райондагы һәр мәктәптән 5 кешелек командалар килде. Ачылыш тантанасында Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов та катнашты. Ярдәмгә сез әйткән 2 категория безнең райондашларыбыз арасында да мохтаҗ шахмат юнәлешен арттыруга. Biz эшлибез күбрәк мәктәп балалары белән. Акцент ясадык biz олы группа детсад балаларына. Алар Шәмәрдәндә һәм Сабада безнең тренерга йөриләр. Мондай мөмкинлек бар. Һәм 1-4 класс, башлангыч класс балалары безнең һәрбер мәктәптә район башлыгы Рәис Миниханович тарафыннан куелган максат белән инде ничә ел мәктәп укучылары, мәктәп укытучылары аларны шахмат түгәрәкләренә венюрочка дип атыйбыз инде, дәрестән тыш вакытта өйрәтәләр. Без менә шушы ярышларыбызга чакырабыз шушы тренерларны һәм балаларны төрле форматта уздырырга тырышабыз. Инде республика, Россия Федерация ярышларына да туры китереп уздырабыз. Алар өчен дә бу ярышлар өчен дә ниндидер бер сайлап алу ярышы булсын дип. Үзебезнең график төзелде, районда уку елында балалар өчен, төрле яшьтәге балалар өчен шахмат ярышлары оештырабыз. Менә әйткәнчә 1-4 класс балалары бүгенге көндә шушы ярышка килделәр. Моннан соң алар баралар иң көчле команда республика ярышына, анда уңышка ирешсәләр, баралар Россия Федерациясе ярышына. Монсы бер. Шулай ук безнең тренерыбыз эшләп килә, Закиров Динар Рамилевич дигән. Икенче уку елын ул Шәмәрдәндә, Сабада берничә урында, берничә точкада дип әйтик, шушы шахмат түгәрәген алып бара. Монда инде юрисе килгән, киләсе килгән, нинди укучы киләсе килә, бөтенесе үзендә көч тоя, үзенең теләге бар икән шахматка өйрәнергә, бу түгәрәкләргә йөри ала. Монда инде сүз бара бөтен төр балалар турында, шул ук әйтеп киткән өлкән группа детсад балаларында. Чөнки бүгенге көндә дөньяда тенденция шундый, шахматка өйрәнеп була тик яхшы нәтиҗәләргә ирешәсен килсә, тик менә шушы 4 яшьтән, 5 яшьтән, 6 яшьтән дип әйтик. Менә шушы яшьтән тотынырга кирәк. Мин үзем 3 яшьтән миңа өйрәтә башлаганнар, ләкин күпмедер үсә төшкәч ул ташланган. Ынтылган, ләкин бүгенге көндә дә ярышларда уйныйбыз, әле урыннарда алып кайтабыз. Шахмат инде ул бик зур әзерлекне һәм русча әйткәндә ул дөрестән дә тренировка или спортзал для мозгов. Шуңа күрә мин бөтен кешеләргә, бөтен балаларга, өлкәннәргә инде шахмат белән шөгыльләнергә киңәш итер идем, шахматны яратырга киңәш итер идем. Инде соңгы елдагы уңышлар да юк дип әйтерлек түгел, әле мактанырлык түгел, мактанырга әзер дә түгелбез. Шуңа күрә күпмедер без тагында алга үсешне алып барырга тиешбез, эшне алып барырга тиешбез бу юнәлештә. Инде безнең шахматка кирип киткән бер контингент, ул бер категория балалар, ул әзер, алар бар, алар яратып йөриләр, без аларны беләбез һәм һәрберсе белән аерым эшлибез. Шахмат акылны чистарта, фикерләргә өйрәтә торган уен. Тәрбия чарасы буларак та бик файдалы. Уен фигурасына тотынгансың икән, йөр. Кулыңны фигурадан алсаң, йөреш санала. Әлеге кагыйдә эшләр алдыннан бик ныклап уйларга өйрәтә. Мин беренче класстан бeri шахмат дәресенә йөрим. Безне Фирдания апа укыта. Бездә шахмат дәресе керә. Ул анда без уйныйбыз. Җиңелүчеләр дә була, җиңүчеләр дә инде. Безнең мәктәптә шахмат дәресләре керә. Түгәрәкләрдә шахмат уйныйбыз. Переменаларда гел уйнап торабыз, шахматлар ярышларны калдырмыйбыз. Безнең мәктәптә шахмат түгәрәге бар. Без бөтенебез дә яратып уйныйбыз шахматны. Минем абыем Рүзәл Салихов, ул да шахмат уйный белә. Мин шуннан үрнәк алдым. Шахмат уйлап эшләргә дә, тәртипкә дә өйрәтә, укуда да ярдәм итә. Тормыш гел җиңүдән генә тормый бит. Шахматта да шулай. Мәктәпләрдә шахмат буенча өстәмә дәресләр булуда нәтиҗәле чара. Без инде гимназиядә шактый еллар, минем хәзер 5 ел менә рәттән шахмат түгәрәк алып барам һәм шахмат дәресләре укытам. Балалар кызыксынуларын арттыру өчен алар әле 1 класска килгәндә күбесе шахматны уйнамаган була. Менә әзер сирәк кенә өйдә уйнап килгәннәр инде яңадан мөмкинлекләрне арттыралар. Хәзерге вакытта шахмат мәктәптә дә безнең менә һәр мәктәпләрдә дә мөмкинлекләре артты дип әйтәсем килә инде. Районыбызда бик зур ярдәм итә. Шахмат дәресләренә малайлар күбрәк кызыксына дип әйтелгән. Хәзерге вакытта бик кызыксынып уйныйлар балалар, бик яратып уйныйлар. Һәм шахмат уены ул баланың
уйлау, фикерләү дәрәҗәсен үстерә. Бик кирәк дип уйлыйм мин. Уен соңында шәхси зачетта җиңүчеләр белән бер рәттән көчле командалар да ачыкланды. Беренче урында Ишекше, икенчедә Сәләтле балалар өчен интернат мәктәп, өченчедә Мишән төп мәктәбе командасы. 16 декабрь көнне балалар иҗат үзәгендә Яшь гвардия җирле бүлекчәсе яшьләр арасында киберфутбол бәйгесен уздырды. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Яшьләр арасында үтүче әлеге бәйге Бердәм Россия сәяси партиясе Яшь гвардия штабы районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге ярдәме белән бик еш оештырыла һәм яшьләр аны үз итә башлады. Безнең турнирның яшь категориясе 12 яшьтән 30 яшькә хәтле һәм инде менә шуннан да мәктәп укучылары да инде бүгенге көндә эшләүче яшьләребез дә бүген катнаша. Шуңа күрә безнең әлеге ярышыбыз бөтенләй зур яшьтәгеләрне дә яшьләрне дә берсендә онытмыйча бөтенсендә катнаштырырга тырыша. Бүген безнең монда биредә 16 команда 16 катнашучы булачак һәм инде шулар арасыннан без бүген иң-иңнәрен сайлап алырбыз дип уйлыйм. Без укыйбыз Балташ районында. Biz bu yarışda ikinci topga qatnaşabız һәм безгә бик ошый. Тагын узса бик әйбәт булыр иде. Бик кызык ярыш. Менә бишесе тагын үткәргә тиешләр дияләр. Көтеп карабыз шуны. Шунда килергә шәп була. Турнирда Саба, Орша, Балык бистәсе, Балташ, Кукмара районы командалары көч сынашты. Барлыгы 12 кеше иде. Иң яшенә 12 яшь булса, өлкәненә 30 яшь. Монда турнирда мин инде икенче тапкыр, бик ошый. Тагын оештырсыннар. Нәтиҗәләргә килгәндә Байлар сабасыннан Дилүс Фатхуллин 4нче урынны яулады. 3тә Оршадан Салават Хайретдинов, 2нче урынны шулай ук Орша районыннан Булат Хайретдинов алды. Турнирның җиңүчесе булып райондашыбыз Алмаз Нигъмәтҗанов танылды. Мин бу ярышта бик күп тапкыр катнаштым. Оештыручыларга рәхмәт. Инде бу киберспорт әйберен районда развивать кирәк. Әлеге уен ярыштан бигрәк иптәшләрчә көтеп алган очрашуны да хәтерләтте. Призлы урын алучыларга диплом һәм сертификатлар тапшырылды. Кыш фасылы җиттеме, районыбыз халкы яңа елны каршы алу мәшәкатьләре белән янып йөри башлый. Авыл җирлекләре, оешма, предприятие биләмәләре, үзәк урамнар кардан, боздан ясалган сыннар белән бизәлә. Урман чибәрләре, чыршылар кайта. Алар кияс кызлардай балкып төрле утлар сәйләнендә аеруча кич белән тирә-якка нур чәчеп утыралар. Иртәгә 22 декабрь көнне 16 сәгатьтә Шәмәрдән бистәсендә чыршы ачыла. 25 декабрь көнне район үзәге Байлар сабасында 17 сәгатьтә Кыш бабайлар парады һәм үзәк чыршыны ачу тантанасы булачак. Һәркемне әлеге грандиоз тамашада көтеп калабыз. Безнең атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы эфирга чыгачак. Безнең белән бергә калыгыз.